Assalomu alaykum muhtaram jamoat. Ushbu darsimda muxtasar imla muallimi kitobi bo'yicha darsimni davom etamiz. Avvalgi darsim foyda edi. Bugungi darsim savollar. Savollar u muallim afandilar shu yo'lda yana bir necha savollar yozdirib shogirdlarga hal qildirsalar kelajakda foyda berishiga shubhasizdir. Darsimni boshlab jibaram. Birinchi savol. Qo'l degan so'zni nechik yozarsiz? Ama qaramag'iz, ko'rsatmayman. Nechik yozarman? O'zingiz javob beringiz. Belki men durust yozmaganmandir. Mana bo'ldi. Qo'l degan so'zni nechik yozarsiz? Haliga men so'rovlarni berashakman. Siz ularga javob beringiz hozir. Onları birgalashib tekshirashakmiz so'rovlarni. İkinci so'rov. Kaf birla lam orasına ni için vav yazdınız? Vav yazdınız. Kaf birla lam arasına niçin vav yazdınız? Yoki yazmadınız? Üçüncü so'rov. Ul vav nishik deyip aytdilar. Ul vav nishik deyip aytdilar. Ul vav nishik deyip aytdilar. Dördüncü so'rov. Ani degan so'zni nechik yozarsiz? Ani degan so'zni
Аны дигән сүзне ничек язарсыз? Аны дигән сүзне ничек язарсыз? Дүртенче сорау булды. Бишенче сорау. Нүннән соң Нүннән Нүн Ни өчен Ни өчен Яй яздыңыз? Яздыңыз. Ни өчен яй яздыңыз? Нүннән соң ни өчен яй яздыңыз? Алтынчы сорау. Ул ягә ничек диеп әйтелә? Ул яйгә ничек диеп әйтелә?
deyip aytila. U yayga nishik deyip aytila. Buna xato berganman. Buna ixtibor etingiz. Aytila so'zi bunda aytdim. Aytila. Eshitila. Şuna göre aytila sözüm bilen böyle yazıla. Vav bilen yazıla. Ama bizning hazırgi tatar tilinde Kiril grafikasında bulgan tatar tilinde anda t'dan soň biz y harfini yazır idik. Ama aytila Mına ixtibor etigiz. İste qaldırığız. Aytila. Çünki t'dan soň ö harfi işitila. Şuna göre biz vav harfini yazabız. 8-nji sırau ata degan sözni nishik yazarsız? Ata degan sözni nishik yazarsız? Ata degan sözni hazır to'xtag'iz. Vallah. Ata degan sözni nishik yazarsız? Ata degan sözni nishik yazarsız? Ushbu bo'ldi 7-nji, hali 8-nji sırau. T'dan soň ni için alif yazdığız. T'dan soň ni için alif yazdığız. T'dan soň
өчен ни өчен әлиф яздыгыз? Хәзер яздыңыз. Дәдән соң ни өчен әлиф яздыңыз? 9-нчы сорау. Ул әлифкә ни диеп әйтәләр? Ул әлифкә әлиф әлифкә ни диеп әйтәләр? Әйтәләр. Siz игътибар иткәнсездер, мөхтәрәм укучылар, ник безнең сыз кушымчасы harfi yazılmadı. Siz дип çünkü шундый кагыйдә бар. Ләмдән соң әлиф язылмый. Шулай ук сыз кушымчасында да синдән соң анда harfi yazılmый. Шундый кагыйдә бар. Менә хата җибәргәнмен. Менә ошбу 8-нчы сорауда
Менә монда ңыз кушымчасы да менә булы языла. Ләр, сыз һәм ңыз кушымчасы сузыксыз языла. Менә игътибар иттек о аны улай бергә. 10-нчы. Мә дигән сүзне ничек язарсыз? Мә дигән сүзне ничек язарсыз? Игътибар иттек. Нинди хата җибәрдем мин монда? Дигән сүзне дөрес яздыммы, юкмы? Дигән үткән заман. Әмма үткән заман безнең әлиф белән языла. Һаманда. Бүкән сүзе белән бутамасын өчен әлиф белән языла. Дигән сүзне ничек язарсыз? Мә дигән сүзне ничек язарсыз? Шулай ук сез кушымчасын игътибар иттек, ничек языла икәнен. Менә берничә тапкыр яздым инде ңыз кушымчасын. Менә монда да хата җибәргәнмен. Шу яздыңыз. Яздыңыз. Ңыз кушымчасында ңыз әдәтендә бер кашанда саңгырау кәфтән соң сузык хәрефен белдерер өчен сузык язылмый. Менә шулай сертеп аттык, ул бетердек ул сузыкны. 11-нче сорау. Мимнән соң мим тагын бер кагыйдә бар. Дан һәм дән кушымчаларында сузык язылмый. Мим нән ишетелсә, әмма н хәрфе язылмаячак. Ул ны язсагыз, ул хата булачак. Шуңа күрә дән, дан һәм дән кушымчаларын кулланабыз. Безнең
Саңгырау яки яңгырау булганлыктан дан кушымчасы үзгәрми. Ул шулай ук ничек булган, шулай ничек ул кагыйдәдә ул дан дип языла. Дан. Нән дип язылмый. Шуңа күрә игътибар иттек, мимдән языла. Мимнән түгел. Ишетелә мимнән. Мимнән соң ни өчен ни өчен бер рәсми куйдыгыз. Мимнән соң ни өчен бер әлиф, бер рәсми куйдыгыз? 12-нче сорау. Ул һәйягә ничек монда да ничек ул һәйягә ничек диеп әйтәләр. Ул һәйягә ничек итеп
Әйтәләр. Ул Хәйягә ничек итеп әйтәләр? 13-нче сорау. Бу Хәйя янең шулай ук игътибар иттек, нең кушымчасы ничек языла? Менә күрдек, без нүн языла һәм саңрау кәф. Нүн берлә саңрау кәф арасында бернинди дә сузык язылмый. Нең яна яна бер исме бармы? Ничек? Мөхтәрәм шәкертләр, ошбу сорауларга җавап бирегез. Аннары үзем җавап бирермен. Аннары киләсе очышларда тикшерербез ошбу сөальләргә җавапларыгызны. Бик рәхмәт минем белән булганыгыз өчен. Киләсе очышка кадәр минем өчен дуа кылыгыз. Кем шәрехләрегезне языгыз һәм лайкларны онытмагыз. Ва алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.